Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Теләче муниципаль районның гадәттән тыш хәлләр һәм яңгын куркынычсызлыгын тәэмин итү, кисәтү, бетерү комиссиясының 12 апрелендә 2 номерлы карар расланды. Әлеге карар кысаларында Теләче муниципаль районында урнашкан барлык техник җайланмаларына тикшерү максаты күздә тотыла. Республика күләмендә 26 һәм 27 апрель көннәрендә әлеге җайланмалар, техник җайланмалар, регионал системалы оповещениелар, комплекслы система оповещениелар тикшерелсә, безнең районда комиссия әгъзаларына 26 апрель көнне 10 сәгать 20 минуттан 12 сәгатькә кадәр вакыт аралыгында район территориясендә урнаштырылган барлык техник җайланмаларны халыкка җиткерү максатыннан аларны кулланылаячак. Безнең районда Үзәк, Теләче, Караширмә авылларында урнаштырылган экстрен хәбәр итү системалары, комплекслы җайланмалар аша көчле һәм каты сиреналар җибәреләчәк. Әлеге сиреналарны ишеткән вакытта куркып калмыйча, үзегезне тыныч тоту сорала. Шулай ук бу көнне райондагы барлык мәчетләрдәге техник җайланмалар аша аларның төзеклеге тикшерелергә тиеш һәм шул максат безгә бурыч итеп куелган. Бу мәчетләрдәге техник җайланмалар аша халыкка 3 тапкыр хәбәр җиткереләчәк. Әлеге хәбәр тексты мондый була. Внимание! Проводится техническая проверка системы оповещения населения. Внимание! Проводится техническая проверка системы оповещения населения. Внимание! Проводится техническая проверка системы оповещения населения. Хөрмәтле райондашлар, барыгызга да исәнлек, саулык, тыныч гомерләр телим.